Муса Жәлил, Хәдишә. Күрше кызы Хәдишә, шулай гадәттәгечә, озак йөреп бакчада кишегеп кайтты кичә. Каравылчы карт аның ишетмәгән кайтканын, шуңа күрә ачмаган Хәдишәгә капканы. Капкада тимер йозак, Хәдишә көткән озак. Тышта кунып булмый бит, булса да гәрчә йөз ак. Ахры кызга уй керә, төнлә белән кем күрә? Күп тикшерми Хәдишә койма аша сикерә. Кайтып керә йортына, кайткач бар да онытыла, тик кадакка эләгеп юбка гына йыртыла. Ул көн соң дип ямамый, аны-моны карамый, иртән китә хезмәткә, кичегергә ярамый. Әле дә кичә соң кайтып йоклаган кырын ятып, күрше карчык эшенә чак җибәргән уятып. Менә бара ул кара, юбка гына чайкала, исе китеп хатын-кыз юбкага карап кала. Икенче көнне күрәм, бер елыйм да бер көләм. Урам тулы хатын-кыз, бар да йөрәк юбкадан. Күршем теккәнче, мода дип көн үткәнче, бар да йөргән юбкасын бот төбенә җиткәнче. И Хәдишә, Хәдишә, кичегеп кайтып кичә, нинди эшкә кауладың, яңа мода чыгардың. Кызлар, төнлә йөрмәгез, коймадан сикермәгез, тагын әллә ниләр йөртеп мода дия күрмәгез.